Хайырлы кич. 2022 елда төп вакыйгаларның берсе булган Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан уздырылган чаралар ахырына якынлашты. Күптән түгел Мәскәүдә бу елны йомгаклау тантанасы да узды. Әлеге тарихи вакыйганы билгеләп, үтү кысаларында Казанның Җәмигъ мәчетенә нигез салынды. Күп санлы форумнар узды, бай мәдәни программа тормышка ашырылды. Алар ни дәрәҗәдә нәтиҗәле булды? Кайсы юнәлешләргә вакыт җитеп бетмәде? Бу елгы башлангычлар дәвамлы булырмы? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Тапшыр дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, а кызыл килешмәү билгесе. Йомгаклау һәм нәтиҗәләр ясау булгач, инде вакыйгаларны башыннан ук башлыйк. Фаяз абый, менә ул чорда 1100 ел элек ислам динен кабул итүгә ничек килә безнең бабаларыбыз һәм ул сәбәпләр, ул вакыттагы әһәмияте бүгенге көндә дә шулай ук сакланып каламы ислам диненә? Без әле елны йомгаклап тормадык. Бүген мәсәлән Татарстан Фәннәр академиясының Шәһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институтында халыкара конференция нәкъ менә ислам диненә багышланган. Шушы конференция башланды. Болгар илендә һәм Урта Азияда кабул ителгән ислам диненең цивилизацион роле. Шул тикле матур тема, аның әһәмияте дигән сүз. Карагыз, бу конференцияга килделәр Төркиядән, Казакъстаннан һәм Урта Азия илләреннән башка Чехиядән, Сербиядән, Белоруссиядән, хәтта Израильдән кунаклар. Менә бу үзегенә күрсәтеп тора инде, безнең Татарстанда, безнең борынгы Болгар илендә кабул иткән исламның никадәр халыкара аваздаш димәсәң яңгырау алганын. Инде сезнең төп сорауга күчкәндә карыйк. Беренчедән, безнең дәүләтебезнең Болгар иленең барлыкка килүе ислам нигезендә. Аннан соң шушы дәүләттә формалашкан халыклар, төрле кабиләләр бергә берләшеп, Болгар халкы барлыкка килде. Аннан соң культура ягыннан, рухани культура ягыннан алып караганда, бездә яңа идеология барлыкка килде. Бөтенләй мәҗүсилек чоры белән чагыштырганда әйтәм инде, җәмгыятьтә кискен үзгәрешләр барлыкка килде шушының белән. Уку яза белү, алфавит, аннан соң архитектура. Архитектурага тикле әйтергә кирәк әле, шәһәрләр барлыкка килүне, менә буларның бөтенесе дә ислам нигезендә башкарыла. Хәзерге көнгә килсәк, аның әһәмияте, роле исламның бераз үзгәрде. Менә хәзерге булган чык заманда исламның төп ролен мин күрәм, ушыннан да шулай, бездә әхлак ягына игътибар итүдә. Әхлак ул кызганычка каршы менә элеккерәк чорларда, советлар заманында бераз бозылды. Чөнки исламга артык игътибар бирелмәде, әйтергә кирәк, ул тыелды, мәчетләребез юк иде. Хәзер халык беренчедән ни нәрсә кылырга теләсә, исламны, динне искә төшерә. Менә шушы дин кысаларында яшәргә тырыша. Аннан соң мәчетләргә ни өчен йөри? Мәчетләргә күңел тынычлыгы өчен, күңелгә ятышлы вәгазьләр тыңлау өчен. Һәм икенче яктан, менә карагыз, безнең шәһәрләр, авыллар мәчетле. Һәм ул элеккеге Болгар шәһәрләре кебек шәрык шәһәрләренә охшаш, үзенең төсе бар, матурлыгы бар. Фаяз абый, сез инде менә бу ел эчендә нинди генә конференциядә булмадыгыз, кая гына бармадыгыз, әле сезнең бүлешер вакыйгаларыгыз бик күп, сезгә әле тагын сораулар яудырачакбыз. Безнең туры эфир икәненең тагын бер дәлиле кунакларыбыз соңарып килә. Менә безнең әңгәмәбезгә тарих фәннәре кандидаты Илнар Гарифуллин да килеп кушылды. Бөкеләр булгандыр, әз генә соңга калдың, Илнар. Хош килдең. Аннары безнең Skype аша элемтәдә Әлбир Кырганов. Ассаламу алейкум.
Алейкум ассалам. Сезнең белән дә соңрак элемтәгә чыгарбыз. Мәдәни чараларда тукталасыбыз килә. Менә бу тарихи вакыйганы танытуда мәдәни чараларның роле бик зур булды. Ел дәвамында нинди мәдәни чаралар үткәрелде? Әлеге чараларга, бәйрәм чараларына әзерлек ул инде безнең республикада берничә ел алдан башланды. Россия Федерациясе президенты Владимир Владимирович Путин указы һәм Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов указлары нигезендә безнең федераль һәм республика планнары кабул ителде һәм ел дәвамында шушы планнар нигезендә 150дән артык, менә хәзер инде без ел йомгаклары әзрәк йомгаклый башладык. 150дән артык төрле күләмдәге шаралар үткәрелде дип әйтергә кирәк. Һәм шул исәптән аларның төп катнашучылары булып, ул Мәдәният министрлыгы, Мәгариф министрлыгы. Аннан соң Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы шушы чараларны ничектер координацияләүнең бер үзәге булып торды. Һәм Динния нәзарәте шул исәптән Булгар Ислам академиясы, Фәннәр академиясы бик зур булышлыклар күрсәттеләр. Төрле төбәкләрдә төрле күләмдәге чаралар үткәрелде. Шул исәптән муниципаль берәмлекләрдә дә менә без мониторинг һәм анализлау эшләрен алып барабыз. Хәзер инде безнең ел нәтиҗәләре килә. Муниципаль берәмлекләре бездә дә шушы зур дәүләт театрлары, Татарстан Республикасы Милли музее, Татарстан Республикасы Милли китапханәсе үткәргән зур күләмле масштаблы акциялар белән беррәттән муниципаль берәмлекләрдә дә менә гади авыл клубларында, гади китапханәләрдә дә шундый зур эчтәлекле менә Фаяз абый әйтмешли, әхлакны тәрбияли торган, рухи тәрбияли торган зур чаралар үткәрелде. Һәм шул аларга бик зур рәхмәт. Bu дөрестән дә тарихи вакыйга, һәм аның менә шулай ил күләмендә бәйрәм ителү һәм билгеләп үтүнең тагын бер дәлиле, бу инде теге шәхси яктан бер төрле мисал булырга мөмкин инде. Татар авыллары, чит төбәкләрдәге татар авыллары буенча йөргән вакытта, башка төбәкләрдә дә авыл эшләрендә мәчеткә яки берәр төрле җәмәгать бинасына язылып куелган менә шундый Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел дип язып куелуы. Бу инде гомумән бүгенге көндә инде Татарстан белән генә шикләнми, элеккегә Идел буе Булгар дәүләтенең киң ареалын күрсәтә дип әйтергә мөмкин. Әлбир хәзрәт, безнең белән булудан файдаланып, менә бу яктан, бу дөрестән дә бит инде федераль дәрәҗәдә уздырылган, билгеләп үтелгән дата безнең, ничегрәк, ниндирәк чаралар белән үткәрелде Рәсәй төбәкләрендә, башка милләт халыклары инде менә мөселман булган башка халыклар ни дәрәҗәдә кабул ителделәр? Казан университетында булган бөтен мөхтәрәм катнашучыларны сезне барыгызны сәламлыйм. Хәерле кичләр сезгә барыгызга да. Мин менә бу сүземнең башында шуны әйтер идем. Без беләсезме, менә бит хәзерге вазгыятьтә Рәсәйнең конституциясына Аллаһ дигән төшенчәне, Бог дигән төшенчәне кертү, гаиләне саклау төшенчәләрен кертүдән соң менә бит әле 4 көнне без шул халыклар дуслыгы көнен бәйрәм иткәннән соң Россия президенты Владимир Владимирович Путинның күрсәтмәләре, кушулары хәзер кичә генә билгеле булды. Шуларның арасында мәктәпләрдә Россиядагы диннәр тарихын укытуны да кирәк дип таба. Менә беләсезме, бу 1100 еллыкны без Россия президентының указы нигезендә федераль дәрәҗәдә үткәрүбез, менә ул хәтта менә шушы документны гына да менә бу әсбапларга кертелүе Россиядә исламның эзе бик тирән икән, аның юлы бик әле озын икән ва ничә дәврләр ислам Россиядә бар икәнлекне менә ныгытып кую булды. Менә шул ягы да бар тагын. Әлбәттә, Россия төбәкләрендә, менә мин әйтер идем, җитәкчелекләрдә, губернаторларда, мәдәният министрларында, төрле дин вәкилләре дә катнашып, бик күп чаралар, Татарстанны инде ишетәм, төп чаралар инде әлбәттә Болгарда, Татарстанда булды. Ләкин башка өлкәләрдә дә менә Россия мөселманнары дини җыенының программасында гына да 33 мероприятие үткәрдек без. Менә бөтен Себерләрдә, Санкт-Петербургта, Волжскида, Алтын Урданың бит әле анда теге тарихи якларында. Әле шуның белән генә шикләнеп калмадык.
менә бу оештыру комитетының соңгы җыелышында безнең тәкъдимебез тагында булды. Россиядә изге сукмак дигән мөселманнарның булган урыннарын барлап бер маршрут, туристический маршрут дип атарга да мөмкин, аны башка төрле дә, ләкин чын мәгънәсендә менә христианнарның бит алтын боҗра дигән проектлары бар, ул хәтта националь проектка да кергән. Менә мөселманнарны күл юк хәзер. Хәзер менә шул Россия бит теге шул көнчыгышка таба, Азия илләренә таба борылып бара, экономика юнәлешендә дә, үзенең башка гуманитар юнәлешләрдә дә ул илләрдән менә хәзер бик күп кунаклар килә. Менә яңа елдан Саудия Арабистаны самолетларны турыдан очышны Казаннан, Мәскәүдән, Кавказдан башлап җибәрәчәк һәм бик күп андагы мөселманнар хәзер Европага бармыйлар. Менә Россиягә безнең илгә киләселәре килә. Бигрәк Татарстанны инде менә Казанны ишетеп белеп алар, менә бу Болгарны да. Бу эшләр барысы да үзебезне танытуда бер яктан, үзебезнең бар икәнлегебезне күрсәтүдә һәм менә дәрәҗәбезне арттыруга да сәбәп булды дип мин ышанам. Әлбир хәзрәт, тагын бер вакыйганы искә алырга кирәктер. Ул безнең Казаныбызда Җами мәчетенең нигезенә таш куелу, аның концепциясына конкурста үткәрелде һәм конкурста җиңүчеләрнең берсе ул Айвар Саттаров, ул бүген бездә кунакта. Аның белән әңгәмәне без рекламадан соң дәвам итәрбез. Хәерле кич, Туры эфирда Таян нуктасы студиясендә Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул ителүгә 1100 ел тулу уңаеннан булган вакыйгалар турында сөйләшәбез. Бу елның төп вакыйгалары, төп чаралары шуның белән бәйле һәм без Җәмигъ мәчете турында да әңгәмәбезне башлаган идек. Айвар әфәнде, 1100 ел элек булган динне кабул итү дип әйтик инде, һәм менә әлеге көнгә кадәр безнең өчен әһәмиятле булган өлкә, һәм менә 21 гасырда шуның кадәр вакыт узганнан соң Җәмигъ мәчете төзибез Казан шәһәрендә башкалада. Бу бит инде шундый күренекле бина булырга тиеш, һәм ул исламның заманчалыгын, бүгенге әһәмиятен күрсәтеп торырга тиешле бина дип әйтсәң, бик кичерәйтеп әйтү булыр инде. Сез менә проектыгыз, Sizin konsepsiyeniz җиңүче булды әлеге конкурста. Аңа ниндирәк фикерләр, ниндирәк мәгънәләр салдыгыз һәм ул бинада нәрсәләр чагыла? Сез автор буларак. Мин үз сүземне нәрсәдән башламакчы булам. 100 ел элек безнең болгар бабаларыбызның ислам динен кабул итүенә 1000 ел булган. Һәм 100 ел элек безнең татарлар, бабаларыбыз шул вакыйгага башлап Кабан күле буенда мәчет төзегән. Кабан арты мәчете дип атала. Бу хәтерлисезме нинди заманалар? Бу коммунистлар заманасы. Ул вакытта дингә каршы сугыш башлана, мәчетләр, чикәүләр җимерелә, менә шул ук вакытта безнең бабаларыбыз мәчет төзеп куя. Ул мәчет модерн стилендә төзелгән булачак, төзелгән. Хәзер дә тора ул мәчет. Шул минемчә бу бик кызыклы нәрсә дип әйтергә була, име? Менә минем һәм башымда шундый фикер, менә 100 ел элек булдырылганнар бу эшне, менә без булдыралырбыз микән дигәндәй шундый фикерем бар. Һәм шуңа күрә менә бу конкурста бик катнаштым. Зур теләк белән катнаштым дигәндәй була, име? Һәм менә минем проект буенча ул беренче урын алды да, ул проектның төп фикере, образының төп ул Нух пәйгамбәр көймәсе. Ни өчен шундый фикер килде минем башыма? Чөнки безнең заманаларыбыз катлаулы, бик җиңел түгел, име? Минемчә менә бу көймә ул безне киләчәккә алып бара торган көймә. Әгәр дә без яныбыздан, телебездән баш тартмыйча шул көймәгә утырсак, димәк, безнең татар милләтенең киләчәге бар. Димәк, без киләчәктә инкыраз булмыйбыз,
тарихта калабыз дигәндәй, шундый фикер белән ясадым мин бу проектны. Мин аны тырыштым заманча булдырырга, чөнки ул хәзерге телдә, хәзерге архитектура телендә сөйләшергә тиеш. Чөнки бу бит мәчет киләсе буыннарга хәбәр ул. Безнең тормышыбыз турында, хәзерге тормышыбыз турында. Кайсы телдә сөйләшкәндә без инде бөтен хәбәр ул киләчәк буынга хәбәр итеп, әгәр дә мин уйлыйм, менә бу кимә киләчәктә киләчәккә үсеп китер дип. Сезнең эскизларны безнең тамашачылар да күрә алгандыр, без аларны күрсәттек. Киләчәк дигәннән менә яшьләргә дә сүз бирик. Әлбәттә, бу тарихи вакыйга зурлап үтте, масштаблы үтте, төрле илләрдән, төрле шәһәрләрдән, төрле өлкәләрдән мөхтәрәм кунакларыбыз килде. Әмма нәрсә җитеп бетмәде синеңчә, Илнар? Сиңа менә яшь кеше буларак нәрсә җитеп? Яшь кеше буларак, минемчә, мәдәни яктан пропаганда дип уйлыйм. Чөнки безнең яшьләр белән күбрәк аралашабыз, без бит инде хәзер яшьләр күбрәк виртуаль тормышта яшибез. Виртуаль тормышта тарих турыннан кайдан без мәгълүмат алабыз? Тарихи кинолардан. Менә тарихи киноларның булмавы, мин нәфис киноларны әйтәм, документаль киноларны әйтмәйм. Документаль ниндидер кинолар төшерделәр. Менә аның булмавы минемчә иң зур хата, кимчелеш, чөнки ул булса шундый нәфис фильм ул очракта инде бөтен яктагы татарлар, чит яктагы төбәкләрдә яшәгән татарлар да һәм бөтен дөньяда күбрәк безнең турында, безнең ислам дөньясындагы тарихи урыныбыз турында да, хәзерге вакытыбыз турында да күбрәк халык белер иде. Менә минемчә шул фильм дигәннән менә Ибн Фадлан төшерелгән, син аны карадыңмы? Мин аны документаль кино дип әйтәм. Мин нәфис кино турында, художественный фильм. Син ул документаль фильмны карадыңмы соң? Кисәкләп кенә, тулысынча кызганча каршы юк әле. Күрмәдем. Тулысы белән карап чыктым. Бер генә моментын әйтәсем килә, идеологик яктан бу бик кирәкле бәйрәм иде, чөнки безнең менә без хәзерге көндә бит инде әйтәбез, шул бәйрәм аша без татарның хәзерге көндә исламда нинди урыны турында күрсәтәбез. Бу әлбәттә яшьләргә кирәк, чөнки яшь мөселманнар арасында да бит ниндидер нигилизм бар. Аны бик яшереп тормыйк. Нигилизм бар, чөнки уйлыйлар, татарлар инде алар 70 ел Совет җөмһүрияте эчендә яшәгәннәр, атеизм булган, исламны онытканнар. Менә алыгыз анда гарәпләр, менә алыгыз Афганистан, бүтән халыклар исламда яшәгәннәр, алар исламнар дөрес, безнең ислам дөрес түгел дип. Менә ул очракта инде без ата-бабаларыбызның нинди исламда борынгы тарихын күрсәтеп, аңлата алабыз. Безнең ислам эчендәге татар мәдәнияте һәм ислам татар мирасы дип әйтәйек инде. Ул чын исламга таянган, бер нинди теге яңалык бидгатан да юк һәм үзебезнең ислам татар мирасын без сакларга тиешбез дип. Һәм тагын бер момент инде әйтеп китәсем килә, бүген әле ялгышмасам әйтмәделәр. Безнең ата-бабалар бит шулай идеологияктан караганнар. Алар үзләрен абстракт мөселман гына дип күрмәгәннәр. Алар үзләрен Идел Булгарын атаганнар. Искәндәр Зөлкарнәйн ныгытмасының сакчылары дип әйт. Искәндәр Зөлкарнәйн бит инде Коръәндә бар. Димәк, инде безнең ата-бабаларыбыз да күргәннәр үзләрен абстракт мөселман кебек түгел, ислам дөньясының төньяктагы вәкиле һәм ислам дөньясының сакчысы дип үзләренә нинди зур роль уйный алган. Шуның форпостында торучылар бар. Шуңа күрә дә безгә ничек дип әйтәм, алар ниндидер үрнәк күрсәтеп тора. Татарлар алар ислам дөньясында теге 1000 халык арасында бер генә халык түгел, кече генә, ислам дөньясында бик мөһим роль уйнаган икәнен һәм урынын күрсәтә. Өлгерсәк әйләнеп кайтырбыз бу темага, чөнки ул бик кызыклы. Татарлар бу очракта инде үзебезнең халык турында әйтергә кирәк. Гомумән Рәсәйгә, Урта Азия илләренә шушы ислам динен тарату, кертү, аны үстерү юнәлешендә бик күп хезмәт куйган халык буларак, аны бүгенге көндә әйтеп бару һәм аңлату бик әһәмиятле дип саныйм мин. Рәхмәт, Илнар, бу фикерләр өчен. Дини нәзарәте ягыннан ниндирәк эшләр башкарылды? Әйтик, бәлкем документаль фильмнарга, нәфис фильмнарга әзерләп куйган фикерләр бардыр әле. Бу ел белән генә тәмамламый бит инде әһәмияте. Мин игътибар иткән булсагыз, кызыл төймәгә баскан идем Илнар сөйләгән вакытында, чөнки килешмим күп сүзе белән, менә виртуаль өлкәдә бер нинди яңгыраш тапмады 1100 еллык дигәннән. Мин аңа алга таба күчәчәкмен, әгәр дә рөхсәт итсәгез, мин гомумән менә бу 1100 еллыкның мөһимлеге турында ике фикерем белән уртаклашыйм. Миңа калса ике зур әһәмияте бар аның. Берсе аның кагыла Россиядәге ичке җәмәгатьчелеккә, икенчесе чит илләргә. Чит илләргә килгәндә, менә шушы 1100 еллык аша без Россияны
зур ислам өммәтенең зур бер өлеше итеп күрсәтә белдек. Бик зур кызыксыну уятты ислам илләрендә бу вакыйга. Менә безнең сөйләп китәрмен әле Казан басмасы гына репринт басмасын бастырдык һәм яңартылган Казан басмасын чыгардык, әйме? Бик зур вакыйга булды ул. Чит илләрдә, хәтта бездә дә зур вакыйга булды. Әйтеп китим, менә ТНВ каналыннан күреп, танылган дизайнер Артемий Лебедев хәтта игътибар итте һәм хәбәр итте. Күрәгез әле, татарларда үз шрифтлары булган икән, үз традициялары булган икән дип сөйләп китте. Дизайнерлар өчен бу мөһим әлбәттә. Менә кызыл төймәгә якынрак килсәгез, хәзер без нәзәрәткә килгәндә күбрәк басымны дини илаһияткә, фәнгә ясадык. Шул ук Коръәнне өйрәнүгә, әйме, Коръән бастыруны, кулъязма Коръән белән башланып киттек бит инде. Анда да татарларның Фаяз абый бәлки күбрәк тә беләдер, татарларның каллиграфиядә, гыйльмәл хат дигән фәндә бик зур традиция, фәнни мәктәпләре булган. Бу турыда бүген беркем белми. Берничә кеше генә шундый оста бар. Россиянең менә яңа тарихында моңарчы әле булганы юк иде. Казан каллиграфы үзе яза. Мондый тәҗрибә чит илләрдә бар, ул онытылган сәнгать түгел ул кулъязма Коръән язу. Без менә шул тәҗрибәне кабатлыйбыз. Хәзер виртуаль дөньяга килгәндә бик күп чараларны шушы виртуаль дөнья турында сөйләү өчен читтә калдырам. Бәлки сез целевая аудитория дигән төшенчә бар бит инде. Хәзер кешене көчләп каратып булмый ниндидер бер әйбергә. Һәркем үзе өчен үзе сайлый нәрсә карарга. Бәлки сез ул целевая аудиторияга эләкмәгәнсездер генә. Ләкин хәзер әйтәм. Хәзер 1 минут. Беренчедән Фаяз абый хаклы, ел әле битмәде. 3 минут вакыт калды. Теге 1 минут 6 секундка кыскартсак булыр иде. Быел мәсәлән без татар онлайн мәдрәсәсен эшләп бетердек. Ислам нигезләре буенча татар телендә теләсә кайсы урыннан, теләсә кайсы вакытта, үзенә уңайлы булган вакытта бушлай динне өйрәнеп була. Әле бу ел безгә рус телендә онлайн мәдрәсәне эшләп бетерәсебез бар. Әле бүген без мәрҗани, бәйрәмгә курган туры кагылыш. Бу чараларны без инде ТНВ каналына яктыртып барырга тырышабыз. Безнең бик аз вакытыбыз калды. Фаяз абыйга да тагын бер сүз сорау бирергә рөхсәт итегез. Фаяз абый, менә сез бик күп чараларда катнаштыгыз дип әйттек бит инде. Иң күңелгә якыны нинди чаралар булды? Бәлки ниндидер яңа мәгърифәтчеләрнең исемнәре ачылгандыр халык өчен. Һәр конференциянең үзенчә әһәмияте бар. Миңа иң нык ошаганы Башкортстанда булды. Әле ул күптән түгел генә анда беләсезме, галимнәрдән башка халык кызыксынып килә шушы фәнни конференцияларга. Бездә алай түгел. Халык Ниндидер яңа исемнәр ачылдымы? Иң кызыклысы, юк, минем өчен иң кызыклысы, әйме, Мәскәүдә ул сентябрь аенда булды микән, шәкертләр тутырган конференц залны алар өчен махсус. Ул бераз шул теге ислам динен нигезләрен, тарихын өйрәнү ягыннан да алар өчен бик кызык булды. Бик нык рәхмәтләр әйттеләр. Һәр конференциядә үзенең яңалыклары була, әлбәттә. Менә бүген мин белдем, Шаһабетдин Мәрҗани, әйме, Рафик Мөхәммәтшин, безнең Ислам институты ректоры, бер кушак китаплар алып килгән. Тулысынча Шаһабетдин Мәрҗанинең китаплары басылган. Теге Мустафа Әхбәр, Казан һәм Болгар тарихлары турында хәбәрләр, әмма Вафиятил тагын, менә шундый калын китаплар тулысынча басылган. Ул безнең фәнгә яңа өлеш булып тора. Аны киң халык белми, хәтта тулысынча галимнәрнең үзләре дә укыганы юк иде. Фаяз абый, менә бер ел эчендә булган вакыйганы ярты сәгатькә сыйдыру мөмкин түгел. Әлбәттә. Бу урында безнең ярты минут вакыт калды, Әлбир хәзрәт. Алып баручыларның сүзен сезгә тапшырабыз бу урында. Кыскача гына мөмкин булса ярты минутта сезнең авыздан ишетсәк әйбәт булыр иде. Ел йомгаган һәм киләчәккә өметле сүзләр, рәхим итегез. Беренчедән оештыруда катнашкан җитәкчеләребезгә, мөфтият вәкилләренә, галимнәребезгә, халкыбызга бик зур рәхмәт әйтәсе килә.
Россиядагы мусульманнарның эзе бар икәнне тагын бер тапкыр раслау, күрсәтү булды бу. Әле безнең бу яңа проектларның башы гына дип уйлыйм. Әле без ишекләрне ачып кереп, киләчәктә менә галимнәребез белән бергәләшеп зур эшләр башкарасы ниятләребез әле алда. Иншалла без аны эшләп чыгарбыз дип өмет итәм, Алла кушса. Зур рәхмәт. Кыскалыкта осталык дип әйтәләр. Дөрестән дә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы инде шушы 2022 ел белән генә шикләнмәсен һәм ул киләчәккә дә инде менә Илнар әйткән кимчелекләрдә исәпкә алып дәвам итсен һәм безнең тормышыбызда әһәмиятен күрсәтеп торсын. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр таяныр нокта һәр вакыт бар. Шуны онытмагыз.